Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Мин Алсу. Япон тауларыннан, Цукуба-сан тауыннан башлап җибәрик. Тау белгече, Алсу, сүз синдә. Цукуба тауы бездән бик ерак түгел, Токиодан бик ерак түгел генә урнашкан, Ибараки префектурасында урнашкан. Иң якын тауларның берсе дип әйтергә була инде. Һәм 100 данлыклы Япон тауларына кергән иң тәбәнәк тау. Гадәттә 1000 метрдан өстәрәк инде. Бөтен таулар да 1000 метрдан өстәрәк таулар. Бу 100 тауга кергән. Бу иң бәләкәе 877 метр гына. 877. Бу тауның менә ике югары ноктасы бар. Түбәсе. Түбәсе бар. Ике түбәсе бар. Ике Бер түбәле. түбәсе иң биеге хатын-кыз дип атала инде. Хатын-кыз түбәсе, бәләкәе ир-ат түбәсе. Ансы 871 метр. 6 метрга бәләкәерәк. Нигә Берәүнең хатын-кыз биегрәк? биегрәк, менә шулай. Хатын-кызлары биегрәк, значит. Япониядә хатын-кыз алып бара бер нәрсәне. Хатын-кыз, Хатын-кызның кулында. Япония. әйе. Шуңадыр дип уйлыйм Бу мин дә. элеккедән калган ышаныч. Теләкләр кабул була бу тауда. Шуның өчен күп кеше менә, шушы тауга менәләр. Кара әле, Җәйге мәктәп менәләр. тауга менү Япониядә бик популяр бит инде тауга менү. Әйе. Тауга менү бер гыйбадәтханә кебек. Гыйбадәтханә кебек, әйе. Әйе, менә гыйбадәтханәләргә дә карыйм да, бөтен гыйбадәтханәләр нидә? Тауда урнашкан. Тауда. Иң түбәсенә ясап куялар. Теге дога укырга, шундый юлны узырга кирәк дога укыры өчен. Менә Аллаһ Тәгаләгә югарырак менеп, якынрак киләләр. Югарырак менгән саен алар якынрак кебек кынаялар. Без дип ышаналар инде, шундый ышаныч. Теләкләр кабул була дигән риваять йөри. Шуңа ышанып менәләр инде. Бу тауга менергә була фуникулер белән дә. Бик теге аяклары авыркан кешеләр, мәсәлән, бик менәселәре килә икән, бик җиңел генә менергә дә була. Җайлымы? Теге Бик җайлы. бик булмаганга күрә җай. Бик тә түгел, менә бик җайлы инде, бик якын да бит инде бөтен кешегә. Мин менә бу тауга бер 3 тапкыр бардым бугай инде. Мин аңа йөгердем әле, башка ерактан, иң ерактан ук барып, шушы тауга кире кайттым. 25 километр бугай. Тауларның түбәләреннән йөри, шушы тауга кире кайтып, шушы таудан төшкәнем бар. Менә 2 тапкыр шулай ясадым. Болай беренчесендә инде шул иң популяр юлдан мендек. Токиодан ничә километр бу? 100 километр чамасыдыр. Туристлар да бара алаймы? Әйе, баралар. Астында, тауның итәгендә Цукуба храмы урнашкан. Бик данлыклы. Бу артыңда ни күлме ул? Елгамы? Елга. Моның төрле бу икенче ягыннан, Токио ягыннан караганда булай күренми бу. Токио ягыннан караганда бу биек ягы, хатын-кыз ягы уң якта. Гел бу икенче яктан төшерелгән фотография. Икенче Фуджи дип атыйлар. Ошаган, мин дә шуны әйтмәкче. Әйе, икенче Фуджи дип атыйлар. Ошаган шундай. Беренче яңалыгыбыздан башлыйк. Гөмбәнең тәмен ничек әйтер идең? Ничек тасвирлар идең? Гөмбәнең тәмен. Гөмбәнең минем иткә шатам. Умами тылсымы дип тә йөртәләр инде. Ишеткәнегез бармы? Умами тәмләрнең 5нче тәме дип атала. Менә Япон ашамлыкларында бик әһәмият бирәләр име даши. Тузлы да түгел, баллы да түгел, менә үзенчәлекле бер тәм. Ике сүздән тора бу. Умами, умай, тәмле дигән сүз. Һәм ми тәм дигән сүз. Тәмле тәм. Бу тәмне Токио университеты химия профессоры Кикунаe Икеда тапкан. Ләкин башта моны итмәгәннәр, кабул итмәгәннәр, мондый тәм юк дип, менә бер гасырдан соң, менә 100 елдан соң моның белән килешкәннәр. Менә шундый тәм бар икәнлеген. Күбрәк менә итә була инде ул, менә гөмбәдә була, менә гөмбә белән итне ошаттырдым бит. Хәтта кофеның тәме дә. Тагын нинди тәмнәрне әйтергә була? Умамига кергән тәмнәрдән. Япон ашында кулланыла торган мисо.
Soda miso kullanılalar mında gün sayın. Yapon aşamlıklarında kullanıla торган менә шуларның тәме менә диңгез үсемлекләрен бик еш kullanılalar бит инде. Шуларның тәме умами була инде. Умами тәме дип атала. Гөмбә дигәч тә искә төште. Без төрки халыклар белән программалар төшердек бит. Үзбәк булсын, кыргыз булсын, татар, төрек, бер-беребезнең телләрен никадәр аңлыйбыз дип. Мин гел бу гөмбә сүзен кулланам. Гөмбә сүзе бүтән телләрдә юк. Японнар көн сайын гөмбә ашый. Гөмбә ашый дип инде. И уйлыйлар инде көн сайын нәрсә ашыйлар соң бу японнар җөмләне аңлый, гөмбәне генә аңламый. Булса дөгедер инде дип тә нитәләр инде. Дөгеме диләр инде. Юк, мәйтәм, дөге дә түгел. Японнар көн сайын гөмбә ашый. Исем китте. Япониягә килгәч, магазинга кергәч, гөмбәнең төрләре нинди генә юк. Менә иң кимендә бер 10 төр бар име гөмбәдән. Бар әйе. Японнар көн сайын гөмбә ашый, чыннан да. Көн сайын иртә белән ашка да салалар, ризыкка да салалар. Гөмбәнең төрле менә 10-20 түре бар. Майтаке дигән төрө шул бик тәмле була инде. Үзем яратам шитаке. Шундый тәмле шитаке. Көндә ашыйбыз име? Көндә ашыйбыз шитакеләрне. Тагы корытылган гөмбә. Менә корытылган гөмбә тагы да файдалырак икән ул. Аны ул корытылган гөмбәне башта җибетәләр суга салып. Нинди ашамлыклар менә Татарстанда булмаган, менә японнар менә чыннан да шундый күп ашый дигән. Бармы шундый менә? Япониягә килгәч, минем рационда нәрсә үзгәрде? Гөмбә. Булай гөмбә ашаганым юк иде минем. Без татарлар да гөмбә ашамыйбыз бит. Шул бабовый ларны ашыйлар инде эме күбрәк. Теге муяши күп ашыйлар. Муяши ул отросток. Яшелчә күп ашыйлар, име? Яшелчә күп ашыйлар, урман ниләрен күп ашыйлар, урманда үскән яшелчәләр күп ашыйлар. Татарлар гөмбә ашамый дигәндәй, руслар күп ашый, име гөмбәне? Ашамый гөмбәне. Хәзер инде татарлар да ашый башлады кебек. Йөриләр, гөмбә җыярга ишетелә башлады. Үстерәләр, име? Үстереп Үстермиләр, үстерүчеләр дә бар иде. Болай урманга да йөрүчеләр күбәйде бит. Урман Юк иде кебек. курыкмыйча ашыйлар. Белеп инде, белеп, сайлап. Ләкин Япониядә урманнан җыеп ашаучылар юк. Юк, Алай бик никадәр профессионал, никадәр белгеч булса да нитмәйме, ышанмый, барыбер. Анда бит инде кечкенә генә ни булса да бетте дигән сүз. Отани шо, хей. Бейсбол. Бейсбол. Менә бит чыкты яңалыкларда. Әллә ничә миллиардны анда ничәдер минлек вилла алган дип чыгардылар. Лос-Анджелеста. Күрмәдем әле алсын. Монда Утани бөтен иде. Кайсы программаны ачма, гел. Үйләрен даже күрсәттеләр. Мен инде өстән генә мин әле эзләп караган идем Лос-Анджелестан да үйләр нинди клубта итәләр. Шуннан 20 генә километр икән. Шул тирәләрне карап чыктым, картадан әле тапмадым. Эзлим шуны. Хәзер шундый җайлымы? Ул Google-га кирде, йөр дөньяны. Син ни күргән бармы? Менә уен бар. Шундый уен бар. Бар, Сиңа бер җирне күрсәтә, син аны табырга тиеш. Бар. Уйнаган бармы ул уенны? Бар. Син аны тиз табыр идең, име? Син Япония бик тиз табып булмый. Әле бер уйнап карадык без аны. Бурятия килеп чыкты инде, име? Шул Бурятия бит инде шундый, Россия шундый киң бит инде, име? Шул Буратияда шундый якын җирне мин әйттем инде. Белмичә генә шулай бер точка бастым. Шунда 20 километр гына шунда якын чыкты инде шул Буратияда. Аптырадык инде, ничек инде шулай дип. Әле мен Россия икәнен дә белмим. Раз, мәйтәм, Бурятия микән әллә бу дигән. Ни генә бар иде. Трасса бар ул уен белән. Мен дә яратам ул уенны. Вакыт кына кирәк, име? Утырырга вакыт кирәк, шул вакыт кирәк. Таулар белән бит инде картаны да бик яхшы белергә кирәк, име? Көнчыгыш, көнбатыш,
Qaysı yoqqa jil isken degендей аларны белмәсәң, Häzir big joýly indi. Mine degene telefonda bitindi karta häzir. Ilik biz oğa yürmägen edik mine. Eli bu karta bilen biz eli bir soňky 3 ýylda gana başladyk bu. ilk ýok idimi? Aňynçy bar idi. Ha, siz İşitken de bilmediniz. bar idi. Bütün kişi ýürüýdi indi. Nigedir mine ýazysy kilmedi indi. Kagaz kartadan bize kitabı bar indi. Şol 100 danlyk kitapynyň şunun kartsyny açyp, kitir aldyndan kombiniga kirip, kopia ýasap, şol kopia bilen ýürüýdik indi tawda. Nişçik odaşmyşa ýürgenbis. Mine başyma syýmyýdy. Häzir gel şu telefondan gana ýerebiz eкен. Telefondan da bütün unga suwga bütünüsi ýazylgan, neçe minut, mine şol bir toşkadan bir toşka neçe minut ekende ýazylgan, neçe metr minesi de ýazylgan, neçe sagat minesi de ýazylgan, bütünüsi ýazylgan indi. Häzir bik jеңil. Bilmeşe indi neçe sagat burasy eken soň әле koşan düşüp ýeterbiz eken soň indi dep mine bilmeýän keliş, bilmeýän şu kartadan gana garaýsan indi. Karta bitinde o kagaz oýa turganyny körsetmeýsin. Eýe. No, ol da kyzyk imi? Kızık indi. Häzirde ýürüler şulay babaylar. Özüň ýetesiň, özüň tobasyň, özüň Başyny işletäsiň indi. Olşan işletesin. Taga yürüyüşçülerden tawga minüşçüler irlermi köbrek, hatynlarmy köbrek? Bu häzir Irler kübrek, irler. hatynlar köbrek trend diýme. Mene marafonda da şulay bit, irler köbrek diýme, hatyn kız. Marafonda 55-nji ýurun bulgam eteli meni. Optradym indi, şunday optradym. Men şunday ekran ýigirdim. Şunday ekran ýigirdim, men indi iň soňgydyr diýip bilagan edim. Menim ortdan dünýä kişi. Şiratdagy ýaňalyk Japonlar ni işin bu ýyl Yaponiýada simiru derejesi taga iň tüben derejede. Simiri boýunça many. Simiru boýunça. Ne simiru boýunça mında illerini garasak Yaponiýa soňky iň tüben derejede. 3-7 diýilgen, diými? 3-7% diýen söz naňlata. Simiru şiri kiman diýip atalar Japonça. Mine obesity indi, obesity. Birinçi şiratlarda Amerika, Rossiýa, Resey birinçi şiratlarda %40, %35, %30 diýip gidýär şolay. Türkiýede de %25, %30 kiresi. Avrupa illerinde de %30, %25, %20 diýilgen. Noýken. Bu indi oşamlyk bilen beýle indi bu da. Genetik kanat tügel. Genetik kanat tügel, hatda mine Awstraliýada da şunday anda da %30, %35 şunday kişilerni tanyýym. Nige Awstraliýaga köçüp kelgen Japonlar mine 2-3 ýylda 10 kilogramga artgan. Andagy oşamlyklaryna oşap alar ki, oşamlyk bek mühim indi. Oşamlyk hem fizik künügüler. Tawlarga binerge kerek eme, tawlarga ýokduryma anda. Tawda indi. Tazalar görünmeýindi. Mene almylar bit. Mene almaýyn diýme semiz Ne kış. bolmaý. Marafonda da ýok semiz kışı. Ultrada bar edimi ultrada semiz? Ýok ýok. Ýok bit. Bolsa da indi 1-2 kişi bula alar gola indi tege ýügüre almagaç. Tokyo marafonda bar idi. Iň ahyrdan indi alarynda bitir almaganlardyr indi. Şunday toza kişiler. Ýügüreydi. Şonday mene Japonlardan ýokşa haber. Iskitkiş. Iskitkiş. Mektep bolalaryna, mektep bolalarynda ýok semiz kişi. Menim şerda da ýok idi. Tatarstanda okugan hatda menim sınıfımda. Barысы Şu elek ýok idi gibi. Biz okuganda da ýok idi. Häzir bardyr emi häzir? Mine şol oşamlyklardyr indimi? Hareketsiz turmuş, kompýuter aldynda oturalar bit indi bolalar. şu Programga da çykmaýlar. tehnika bozdu. Hormonabızdan. Noşar, lekin ol noşar ýoklaryn kişiniň üst golunda indi. Şonuň üçin üsteme künügüler ýazarga gerek. Harekette bereket. Harekette bereket, elbette. Harekette galyk. Bu atnanyň Yapon ýaňalyklary şunyň bilen tamam. Gora bitirgeniňiz üçin zor rahmet. Sizden kommentaриýlar kütüp galabys.
һәм кайдан караганыгызны да языгыз. Безгә бик кызык. Дөньяның кайсы почмакларыннан безне карыйлар икән, татарча белүчеләр. Языгыз. Әйе, Көтәбез. лайкларга онытмагыз һәм безнең каналга язылыгыз. Алсуның да каналы бар, аның да таулар белән бәйле кызыклы бик видеолар куя, аңа да язарга онытмагыз. Шулай ук безнең видеоларны дусларыгыз һәм туганнарыгыз белән уртаклашыгыз. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчә хәтле саулашабыз. Sağ buluruz.